Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılarımız. Teatr sanatın bigrekte Kamal Teatrın sevişi, hürmetli tamaşaçılarımız. Bugün sizinle bilen online efirde min Almas Sabirjanov. Hem indi bilgüçe bizning әлі көптен тәулігіне яңа тапшыруыбыз старт алды. Ул да булса безнең Шәрык клубы бинасында безнең бик матур башланып китте файдалы проект, онлайн проект театр нурлары дип атала. Театр нурлары ни өчен театр нурлары? Чөнки безнең театрыбыз инде татар театрына белүебезчә Аллага шөкер 115 яшь булды. Былтыр 22 декабрьдә. Һәм шул уңайдан без инде башлап җибәрдек шул яңа проектны. Минем чиратта бүгенге чыгышым әлбәттә театр нурларының тагын бер театр сәнгатендә бик зур урын алып торган актрисабыз турында сөйләсем килә. Менә әйтәләр бит халыкта шундый әйтем бар. Бәхетле йолдыз астында туган кеше дип әйтәләр. Менә мин бүген сөйлисе героиня миңа калса нәкъ менә шул бәхетле йолдыз астында тугандыр. Ни өчен дигәндә, иҗат юлы, тормышы, бигрәк тә иҗади тормышы шул хәтле, шул дәрәҗәдә шундый якты, русча әйткәндә продуктив, шундый зур иҗат юлы үткән героинябыз. Таныштырып китәм, бүген мин сезне театрыбызның бер нуры, ул да булса Галия Фатих кызы Булатова белән таныштырып китәм. Әлбәттә, бу шәхес турында мәгълүматлар бик үк күп димәс идем, чөнки ни өчен икән аңлатам хәзер, чөнки бу инде безнең актрисабыз туган 20нче гасыр башында 1906 елның 24 июнендә Спас өязе Югары Әлки авылында крестьян гаиләсендә Фатих абый һәм Гайни Камал апа гаиләсендә 4нче кыз булып дөньяга килә, Галия апа. Бу инде белүебезчә 20нче гасыр башы, 1906 ел, авыр еллар. Чөнки белүебезчә ул заманнарда бит инде Фатих абыйга бик кыенга туры килә, ни өчен дигәндә, ул заманда белүебезчә бит инде гаиләдә ир бала туса, имана җире биргәннәр. Һәм менә шуңа Фатих абыйга бүләк итеп кыз туа. Ул инде әлбәттә кыз балага имана җир тәкъдим ителми. Шуңа күрә инде, ләкин Фатих абый табигате, тормышы буенча бик шундый кире күңелле, ачык, якты, оптимист рухлы кеше була. Шуңа күрә ул инде менә кыз бала тугач әлбәттә шатлана. Барыбер сау сәламәт бала, иң мөһиме кыз бала булса да. Шуңа күрә инде ул үзе дә үз заманына күрә шундый мәдәни жанлы, сәнгать жанлы кеше була, чөнки шул вакыттан ул инде Тукайның шигырьләрен белә торган була, яттан хәтта җырларны көйли торган була. Һәм миңа калса инде менә Галия апага шул кичкенә вакыттан ук әтисенең аның янында менә Зиләүлүк, Әллүки җырларын җырлап, Тукайның шигырьләрен сөйләп аның колагына керүе, миңа калса Галия апаның киләчәк иҗади тормышына инде бер этәргәчнең берсе буладыр, миңа калса. Чөнки әйтәм бит, югалып калмый Фатих абый, барыбер кызын үстерә, тәрбияли, аңа ниндидер юллар бирә бит инде. Һәм инде шуннан соң алга таба 7 яшькә җиткәннән соң инде Галияне, кичкенә Галияне бирәләр укырга мәдрәсәгә, мәктәпкә. Авылда, мәдрәсә түгел инде, авылдагы бер мәктәпкә. Анда инде ул теге грамотаны өйрәнә, хәрефләр таный башлый һәм үзләренең яшьтәшләре арасында шундый аерылып тора ниндидер үҗәтлеге, шундый бик ут шикелле менә бөтен хәрефне отып ала, тиз укырга өйрәнә. Менә шуннан соң инде алга таба әйтергә кирәк, килеп җитә революция вакыты. Революция вакытыннан соң инде безнең Галиягә нибары 6-11 яшь. Һәм миңа калса менә шул революция булу аңа үзенә күрә бер файда да була. Чөнки әгәр дә революция булмаган булса, бәлки Галия апа ирешкән дәрәҗәләрне ирешмәгән дә булыр. Революция аңа инде яңа ишекләр ача, иҗади яктан дип әйтәм инде. Һәм инде шуннан соң ул 11 яшендә китә Самар өлкәсенә, анда аның Зәйтүнә дигән апасы яши. Һәм бу заманда Зәйтүнә апасы партия эшчесе була. Һәм аның эше таләп иткәнчә инде Зәйтүнә апасы һәр вакыт
партия эшчесе буларак төрле авылларга күчеп йөрергә мәҗбүр була. Авылларга, шәһәрләргә. Һәм шуннан соң инде Галия апа шул апасына ияреп, китә барып эләгә Башкортстанның Ишембай дигән авылына. Һәм шунда бер кызыклы гына вакыйга була. Галия апаның тормышына шундый этәргәч инде. Ишембай авылына килеп җиткәч, анда шул заманына күрә бер танылган бер җырчы була. Ул Камил Мытыгый. Һәм ул аларга кунакка килеп йөртергән була. Һәм Камил Мытыгыйның бик кызыклы гына бер гадәте була, сыйфаты. Ул менә һәрбер җырны үзенең табигатенә, үзенә көйләп җырлый торган була инде. Мәсәлән, безгә таныш булган Сандугач Күгәрчен дигән җырны җырлый да ул. Һәм җырлап бетергәннән соң кечкенә Галия, 11 яшьлек Галия килә дә Камил абыйсына әйтә: "Камил абый, сез менә бу җырны мен калса дөрес җырламыйсыз кебек. Менә булайрак җырлар идем" дип әйтә. Һәм җырлап күрсәтә. Һәм шуннан соң инде Камил моңа шаккатып инде Зәйтүнә апасы янына килә. "Кара, Зәйтүнә, миңа калса синең бу сеңелең Галия алга таба бик зур кеше һәм миңа калса артистка булыр" дип әйтеп куя. Һәм менә шул Камилнең әйткән сүзе менә 11 яшьлек Галияның колагына шундый күрәсең кирип кала, актриса, артистка кем ул? Һәм менә шул вакыттан соң уйлана башлый, кем ул артистка, нишли ул, аның нинди аның хезмәте нәрсәдән гыйбарәт икәнен ул алга таба белә башлый. Һәм шуннан соң инде 11 яшеннән соң инде алга таба ул безнең бара хәзер мин сезгә әйтәм, чөнки монда белүебезчә 23 елда ул безнең аның танышы Мөхәммәд Әблиев ярдәме белән керә театр техникумына укырга керә. Һәм шунда укырга кергән вакытта аның теге керү имтиханнары вакытында аны була анда бер урыс драма театрыннан бер зур гына бер шәхес, режиссер, ул Зинаида Славянова дигән кеше алардан керү имтиханнарын кабул итә. Һәм шунда Галия апа моны бик искә алып сөйли. Мин ди бик каты дулкынландым ди, чөнки аңа чират җиткәч, мин сәхнәгә чыктым ди, һәм Зинаида апа ди миңа бирем бирде ди. Шундый күрсәт миңа этюд, имештер синең әниең авырый, урын өстендә ята, һәм син чакырдың докторны, менә доктор килде, ләкин син беләсең, синең әниең озак яшәмәячәк икән инде. Һәм безгә шуны тасвирлап күрсәт дип әйтә. Һәм шуннан соң Галия апа инде теге бер яктан кавышы инде, теге дулкынлана, ләкин барысында менә тышкы мимика белән генә түгел, эчке ниндидер тыйымлау, интуиция ярдәмендә менә шушы халәтне, шул вакыйганы күрсәтеп бирә ала. Һәм шуннан соң аның исендә калган инде ул Зинаида Славянова дигән кеше аны янына чакырып ала да: "Галия, сеңелем, синдә табигать биргән талант бар" дип әйтә. Һәм шуннан соң аның маңгаеннан үбеп ала. Менә бу инде Галия апага, булачак артисткага тагын да зур бер этәргеч була, алга таба үзен зур артистка итеп формалаштыруда. Әлбәттә, уку дәврендә безнең бит һәрберебезнең була теге остазларыбыз, иҗат тормышына инде этәргеч бирүче кешеләр. Аларның берсе менә Зинаида Славянова булса, икенчесе әлбәттә була легендар шәхес, композитор Салих Сәйдәшев. Чөнки Салих абый Сәйдәшев инде шул техникумда балаларны музыка серләренә, ноталарга, җырларга, барлык теге дөньядагы бөтен музыкантлар, композиторларга таныштыра. Һәм шулай ук Галияне дә шул өлкәгә алып кереп китә. Һәм аңа ул менә музыкаль яктан иң зур өлеш керткән кеше әлбәттә Салих абый Сәйдәшев. Өченчесе була инде бу безнең әдәбият ягыннан, иҗат, менә язу ягыннан була аның тагын бер остазы, ул да булса Фатих абый Әмилхан. Ул шул техникумда укыта торган була шул әдәбият сәнгатен. Һәм ул Галия апа, мин хәзер сезгә укып китәм, шундый истәлеге бар. Ул булай ди. Үзе искә ала Галия апа. Без Фатих абзыйларның өенә йөри идек, чөнки аның аяклары хәрәкәтсез диярлек. Үзе техникумга дәрескә килә алмый иде. Бер вакытны шулай беребез дә дәрес хәзерләмичә барганбыз. Моңа Фатих абый бик җәберсенде. Белем алырга сусавычы яшьләр бик күп. Укырга теләмәсәгез, урыныгызны башкаларга калдырыгыз дип безне кайтарып җибәрде.
Менә шул вакыйгадан соң студентлар дәресләрен хәзерләмичә әдип өенә бармый торган булдылар. Менә бу инде әйтәмиш, әйтә белергә дә кирәк бит инде, аңлата белергә кирәк. Шуңа күрә менә Гали апа үзенең табигате буенча бик теге тыңлаучан һәм үзенә куйган максатны менә җиренә җикереп эшли торган кешеләрнең берсе була. Һәм остазларның дүртенчесе, ул да булса барыбыз да белә, легендар шәхес. Ул инде безнең совет драматургиясенең һәм театр үсешенә зур өлеш керткән атаклы драматург Кәрим абый Тинчурин. Ул инде заманында Татар дәүләт театрында баш режиссер булып эшли һәм эшләү дәврендә менә яңа килгән техникумга килгән яшьләр белән бик кызыксына. Һәм менә Гали апа инде укыган вакытта беренче курстан ук һәм алга таба да менә ул укып бетерә һәм инде практика рәвешендә йөри башлар театрларга, репетицияларга карап инде һәм бер көнне шулай репетициягә килгәч, залда утыра Гали апа һәм аның курсташлары. Һәм репетиция вакытында утырганда Кәрим Тинчуринның, Кәрим абыйның күзе теше менә нәкъ нишләптер язмышмы инде ул, белмим, тәкъдирме инде, теше күзе Гали апага. Һәм репетиция беткәч, ул аның шәхсән үзе, Кәрим абый Тинчурин үзе индидер бер икенче курс укучысы янына килеп, аңардан сорый: "Сеңелем, син кем, кайсы яктан, син театрны яратасыңмы, сәхнәгә чыкканың бармы, ничәнче курста укыйсың?" дип аңа сораулар бирә башлый. Һәм инде Гали апа әлбәттә дулкынлана инде, каушап каладыр да инде, анысын төгәл белмибез ничек булганын, ләкин язмалар буенча шулай. Һәм ул сөйләп бирә барысында, һәм Кәрим абый менә нәкъ аңа бирә бер рольне тапшыра, һәм әйтә: "Менә син кайт та сеңелем ди, шул рольне күчереп яз һәм ятла" дип әйтә. Һәм бу инде җәмәгать икенче курс студенткасы өчен шундый ылпат шәхеснең килеп үзе шуңа роль тапшыруы үз кулына, миңа калса, бу инде әйтәмиш, баштан әйткәнемчә, менә бәхетле йолдыз астында тууның бер күрсәткече шулдыр инде. Шуннан соң кайтып китә инде, канатланып Гали апа кайтып китә өйгә, канатланып, инде бөтен дөньясын онытып, моңа бирелеп, инде ятлый бөтен рольләрен. Бу әсәрнең исеме Кәрим абый Тинчуринның Зәңгәр палас дигән әсәрендә ул Зәнҗәфил дигән образны башкара. Гали апа. Һәм шуннан соң бик уңышлы гына башкара, һәм алга таба ул укып бетергәннән соң урнаша шулай тиз арада туп-туры Галиәскәр Камал театрына эшкә урнаша. Бу була 1926 елда. Һәм шуннан соң инде театрның 20 еллыгында шул Кәрим абый Тинчурин аның белән партнер иттереп үзенә Галия Булатованы ала, һәм алар Казан сөлгесендә партнер буларак икәү уйныйлар. Менә бу инде Гали апаның тормышында иң беренче адымнар профессиональ сәхнәдә 26 елдан башланып китә. Һәм шул елда ул иң беренче елын театрда, Камал театрында үзенең иҗади тормышын башлап җибәрә. Әлбәттә, беләсезме, менә шундый шәхсият турында сөйләгәндә күз алдына килә, менә укыйсың да күпмедер мәгълүматны, анда бар кечкенә рольләр. Бит артист кешегә бит инде һәр вакытта бирелми теге глобаль рольләр, теге зур кечкенә бирелә, бик аз рольләр бирелә, теге күмәк күренешләрдә рольләр бирелә, әлбәттә зур рольләр бирелә. Менә Гали апага насыйп була башкалардан аермалы буларак күбрәк зур шундый дәрәҗәле рольләр уйнарга насыйп була. Мәсәлән, 1900-дә, ялгышмасам, 37 елда аңа иң беренче ул таныла Мөхәммәд Әбелиевның Шәмси Кәмәр дигән әсәре белән таныла ул Гали апа. Анда ул әлбәттә Шәмси Кәмәр ролен уйный. Бу инде белүебезчә шул заманнарга туры килгән персонаж була. Ул иң беренче хәтта шул уйнаган рольләрендә теге зурмы, кечкенәме, менә Гали апаның шундый бер сыйфаты миңа ошый. Менә ул әйтә, аның интервьюсында да бар, ул бик зур миңа үземә ошаган бер фикерне әйтә ул. Нинди генә артист булмасын ди, нинди генә артист сәхнәгә чыкмасын, ләкин мин яратмыйм ди, әгәр дә артист кеше сәхнәгә чыгып, менә автор язган сүзләрне генә сөйләп барса дип әйтә ул. Мин аны бик аңлыйм, чөнки үземдә мин шул фикер яклы, чөнки Гали апа менә актриса буларак
ул һәрбер роленең, һәрбер персонажның тышкы кыяфәтен генә түгел, эчке тоемлавын, автор тарафыннан язылган сүзләрне коры сөйләү генә түгел, менә ятлап, аны башыннан кабул итеп, аннан соң инде йөрәге аша үткәреп, халыкка җиткә торган актриса була ул. Менә шул дәрәҗәдә. Һәм шул сыйфаты белән ул бик нык аерылып тора торган булган үз заманына күрә. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, монда Шәмсә Кәмәрдән соң ул китә, аны таныткан роль тагын берсе ул да булса безнең Милли Камал роле. Ул безнең бик зур танылган инде әсәр. Милли Камал безнең әйтергә кирәк, Галия апа заманында иҗат тормышында танылып китә бит инде шул хатын-кызлар образлары белән. Менә шул теге иң җаваплы, иң хатын-кызлар образы аша. Теге гади генә хатын-кыз түгел. Ул әйтәмеш, Милли Камалда без беләбез, Милли Камал инде ул теге сугыш елларында тылда булган теге колхоз председателен уйнаган бит инде зур менә ылпат шундый образ. Ул теге менә шул рольсында эшләгәндә аның сеңелесе, ул менә аңа роль бирәләр һәм ул уйлый башлый. Менә ничегрәк, каян, ниндирәк, әлбәттә бит персонаж уйлап табылган әсәрдә, име? Нинди генә булмасын, ул барыбер уйлап табылган автор тарафыннан. Ләкин Галия апаның шундый сыйфаты була. Ул менә аңа рольне бирәләр һәм ул эзли башлый, чын тормышта теге якын тирәләреннән, туганнарыннан, танышларыннан шундый менә охшаш нинди прототип кешене эзли башлый тормышта, чын тормышта. Һәм әйтергә кирәк, ул тырышлыгы юкка түгел, ул эзләп таба. Мәсәлән, Милли Камалда ул аның прототипы итеп үзенә охшаган характерына туры килә торган итеп үзенең сеңелесен күрә ул. Менә нәкъ ул әйтә. Ул менә кайта да бер вакыт өенә кайта, йоклый алмый. Булай әйләнә, тегеләй әйләнә, йоклый, башында төрле уйлар, фикерләр, чөнки артист кешенең роль биргәч, ул йоклый алмый. Ул шулай булырга тиеш. Ул табигый әйбер, ул профессиональ әйбер. Һәм уйлый да, һәм бер вакыт исенә килеп төшә сеңелесе. Ул сеңелесе аның укытучы булып эшли торган була. Һәм мәктәптә ул күрә, менә мәктәптә укыта, кайта, анда тегесен эшли, монысы эшли, балаларын карый, укырга да кирәк, дәресләрне тикшерергә кирәк. Ләкин шул вакытта бөтен әйберне өлгерә торган була. Һәм шул вакытта балага кирәк вакытта була, кырыста булырга мөмкин, якларга да мөмкин, мактарга да мөмкин. Һәм шул сыйфатларны бергә туплап, ул менә нәкъ үзенең сеңелесенең сыйфатын, характерын, холкын дип әйтик, күчерә үзенең персонажына, Милли Камал персонажына. Һәм бу Милли Камал спектакле бик уңышлы барып чыга. Һәм менә театр тормышында аның өчен миңа калса менә шул Милли Камал образы Галия апаны театр сәнгатендә аны тагын да зуррак таныткан рольләрнең берсе булып чыга. Һәм әйтергә кирәк, алга таба да бик зур рольләрне уйнарга туры килә аңа. Әйтәм, Шәмсә Кәмәр, Милли Камал һәм тагын да уңышлы рольләрнең берсе ул безнең Нәкыя Исәнбәтнең Зифа спектаклендә, әлбәттә, кемне булыгыз, кемне уйнаган? Әлбәттә, инде Зифаны уйнаган. Чөнки ул безнең инде ул үзен исбат итте. Теге шундый танылган, теге яңа баш рольләрне уйнаган артистларны аша белүче актриса буларак үзен танытты. Зифада инде без беләбез, анда безнең ул теге тарихы буенча бит инде архитекторлар турында ул, анда ул аның яраткан бер шундый ни була, үзе уйлап таба шундый әйбер, алымнар уйлап таба. Менә бит әлбәттә теге артист кешегә режиссер ярдәм итә. Тегесен эшләп кара, булай итеп кара дип әйтә. Монда бас, теге мизансценага бас. Галия апа әлбәттә тыңлый, ләкин Галия апаның шундый бер сыйфаты була. Ул актриса буларак, менә мәсәлән режиссер әйтте аңа, менә моны эшлә, менә булай итеп кара, ул әйтте, ул аны эшләде. Ләкин үзенең табигате аңа куша, менә ничектер барыбер, ул аңа җитми. Ул менә әйтәм бит, тормыштан эзли ул үзенә прототип персонажына. Ул теге гади уйлап табу гына түгел, нәкъ менә тормыштан ала ул бөтен персонажларга туры китерген холыкларны, сыйфатларны. Һәм Зифада анда үзенә ул теге улай бер миңа калса юганда, нидә ул ишеккә
кататлап куя ишетне бикләп, ире белән ызгыша да, ул анда шундый ситуация була инде. Килә редакциягә, архитекторлар янына килә, архитекторның анда бер эзек бар. Менә тагын әйтеп үтәргә кирәк. Ниде, менә Галия апа турында истәлекләрдә, ул әлбәттә язылган китапларда теге информация бар әлбәттә, мәгълүмат. Ләкин менә кызганычка каршы радиода, телевидениеда аның турында видеолар бик аз. Менә бик кызганыч, бик аз. Менә аның легендар бер үзеге бар, шул Зифа әсәреннән. Видео өзек түгел, ул теге не радиода сакланып калган. Менә нәкъ менә шул үзек, анда ул теге ире белән ызгыша, ирен ул көнли. Анда Эсмеральда дигән персонаж була, Эсмеральда дигән кызга ул аны көнли инде, көнләшә. Һәм анда килә теге җитәкче янына, җитәкчесенә әйтә, менә Зифа Бәгърем дип сөйләшә инде ул. Аны заманында уйлаган шулай ук безнең легендар шәхесебез Габдулла Шамуков уйнаган ул рольне. Һәм ул Зифа Бәгърем борчылма, ул узачак, ирләр инде шулай, ирләр инде алар шулай, алар изменять итеп алалар инде алар дип әйтә. Һәм Зифа Галия Булатова аңа әйтә, ызгыша да, киткән вакытта әйтә, легендарный реплика әйтә аңа киткәндә. Шляпа дия дә чыгып китә. Җитәкчегә шляпа дип әйтә. Һәм менә бу инде менә шул эзек кирип кала радиога. Һәм менә бу спектакльләр чыккач, Зифаның образын уйнагач, әлбәттә алга табада яңа ишекләр ачыла Галия апага. Ул шуннан соң әйтергә кирәк, ул теге безнең менә бу үзебезнең теге милли әсәрдә генә түгел, алга таба ул әйтәм бит бик күп әсәрләр. Менә тулайым алганда, кечкенә рольләр белән бергә, зур рольләр белән бергә тулайым алганда, гомумән 100дән артык роль уйный Галия апа үз иҗади тормышында. Һәм шулай ук милли әсәрләрдә, шулай ук дөнья әсәрләрендә, Шекспир әсәрләрендә уйный, шулай рус классикларында, анысын әйтергә кирәк, нидә укыган вакытта, студент вакытта аңа шул Зинаида Славянова әйтеп куя, син ди алга таба ди, мин күрәм ди, синең күзеңнән күрәм ди, син ди Островскийның Гроза әсәрендә син уйнашасың, Катерина уйнашасың дип әйтә ул аңа. Һәм ул тормышка аша әйтәм бит, ул менә нинди генә әсәр булмасын, нинди генә классик әсәр булмасын, безнеке ул миллиме ул, урысныкы ул, дөнья әсәре ул, барысында да зур рольләр уйнарга насыйп була Галия апага. Һәм әйтеп үтәргә кирәк тагын бер зур вакыйганы, мәсәлән, Шекспирның Король Лир әсәрендә танылган роле Галия апаның Реганыны уйный. Һәм анда Реганыны уйный, һәм уңышлы башкара, һәм тагын Фатима дигән әсәрдә, ялгышмаса Фатиманы уйный. Мәсәлән, менә Реганыда ул Король Лирда аның персонажы әйтергә кирәк шундый зәвыклы, шундый олпат, бит инде шундый акыллы, ниде, әтисенең теге бай вакытында акыл, һәм инде әтисе теге бөтен байлыгыннан кулак каккач, инде Лир әтисенә кулак каккач, теге ярлыга әйләнгәч, Реганының Галия апа тарафына Регана персонажы, образы шул хәлле алмашына шундый мәкерлегә әйләнә, әтисе белән сөйләшми башлый. Фатима образында, Фатима ролендә шундый таза, шундый ямсыз, шундый әшәке бер кулак хатынын уйлый ул анда. Менә җир белән күк арасы дип әйтергә кирәк, менә шул персонажлар, менә шундый диапазонда уйный торган актриса була Галия апа. Һәм ялгышмасам 1920, юк, 37 елда ялгышмасам, киләләр Мәскәүгә, сәнгать декадасы була Мәскәүдә, һәм шул декада барышында нәкъ менә шул Король Лир белән алар уйный Фатима дигән әсәрне. Һәм уйнап бетергәннән соң, бөтен теге тәнкыйтьчеләр барышында шаккаталар. Ни өчен дигәндә, анда бер тәнкыйтьче әйтә, ул баштан шаккат әйтә, как? Ул әйтә, бу нәрсә, бу, моны ике спектакльдә моны бер кеше уйнадымыни дип шакката ул. Менә шуны белегез инде, Шәмәт, Галия апа нинди зур диапазонда уйнаганын. Ягъни, мәсәлән, аны хәтта тәнкыйтьчеләр, театр тәнкыйтьчеләр танымаган. Аның бер актриса уйнаган шул ике рольне. Менә шул дәрәҗәдә кирәк бит, шулай кирип китәргә образга, персонажга, шулай уйнап бетергә. Менә тагын әйтеп үтәргә кирәк. Шул әйберне, бу әлбәттә факт. Монда мин хәзер сезгә укып китәм
безнең легендар шәхесебез инде мәрхүм Нәҗибә апаның Ихсанованың истәлеге ул болай дип әйткән, Галия апа Булатова турында искә ала. Театрга килгәч, Галия апаны күрү үзе бер бәхет иде. Башыннан аягына хәтле аны күзәтеп чыгасың, сокланасың, бөтен кием, төс аңа килешә, зифа буй, ягымлы караш, күкрәктән генә чыккан бәрхет кебек йомшак җылы тавыш. Галия апаның арты күп сөйләшеп торганын күргәнем булмады минем. Гайбәтләрдән өстен, ерак иде ул. Тормышы аның сәнгатьтә, театрда гына иде. Театрыбызның баш режиссеры, менә тагын бер яңалык. Тормышы аның сәнгатьтә, театрда гына. Театрыбызның баш режиссеры Ширяздан Сарымсаковны аның ире икәнен ишетеп белмәсәк, без аны бөтенләй сизмәс тә идек. Һаваланып йөргәнен күрмәдек. Спектакльләрдә без аны карап сокланабыз, ә театрда без аның барлыгын белми идек. Артык тыйнак иде ул. Бер кемгә комачауламый, күзгә бәрелмәскә тырыша, ә ул гүзәл затны күрми мөмкин түгел иде. Менә Нәҗибә апаның шулай искә алуы, ул дөрес инде. Менә Нәҗибә апа шулай әйткән, мин әле үзем театрда вакытта болай гына сорадым. Әсгар абый Шакировтан безнең легендар Әсгар абыдан соң, әйтәм, Әсгар абый, сез бит инде күреп калдыгыз менә Галия апаны Булатованы. Нинди иде ул дип сорадым мин. Һәм Әсгар абый елмайды да, беләсеңме ди, менә Нәҗибә апа алдамаган, чын мәгънәсендә менә ул театрга килә, ул ди, мәсәлән, коридордан узып китә, и аның артыннан калган артистлар менә болай карап калалар иде ди. Ни өчен? Чөнки театрда гына түгел, менә урамнан узып бара Галия Булатова. Һәм ул узып китә дә, и аның артыннан кешеләр менә болай карап калалар иде ди. Ни өчен? Чөнки табигате, үзен тотышы, йөреше һәм әлбәттә тышкы кыяфәте, чибәрлеге, аның хатын-кыз шундый самими, шундый зәвык һәм ни өчен аерып торган? Чөнки киеме, ул бик зәвыклы киенгән, үзенә генә хас булган инде стиль дип әйтим инде, үзе яраткан, үзе уйлап тапкан стиль белән киенә торган булган ул Галия апа, һәм шуңа күрә барысыннан асланып карый торган булганнар. Әйтәм бит, татарга күрәм инде, татарлык бит инде безнең теге тыйнак, шуңа күрә театрда әйтәм бит аны теге гайбәт сатып йөрмәгән, теге кычкырып сөйләшмәгән, матур киенгән, бирелгән биремне үтәгән һәм теге әйтәм бит әнә Нәҗибә апа әйтмешли, хәтта кирәк бит менә шулай үзеңнең ни дәрәҗәдә икәнне белә торып, ниндидер теге менә йолдызлык чире йыкмаган менә шул Галия апага. Ул бит инде нинди дәрәҗә, нинди зур рольләр башкарган, уйнаган, өстәвенә легендар шәхес Ширяздан абый Сарымсаковның хатыны, тормыш иптәше. Һәм менә үзенең шулай тотышы, тыйнаклыгы, әлбәттә, бу миңа калса актриса өчен, шундый кеше өчен бик зур сыйфат, бик сирәк, артистта була торган сирәк сыйфатларның берседер дип саныйм мин. Һәм тагын әйтергә кирәк, монда Галия апа эшләгән вакытта аның искә алар Рауза апа Хәйретдинова искә ала, Шәхсәнә апа Сәньярова искә ала. Рауза апа Хәйретдинова булай итеп искә ала Галия апаны. Ул әйтә, безгә ди бер вакытны бирделәр ди роль, икебезгә бер роль туры килде. Ул нидә? Татар хатын ниләр күрми дигән әсәрдә ул уйный Гөлбану дигән әсәр, ул безнең главный төп герой инде, героиня. Ул анда шул теге җәберләүләргә душар була инде Гөлбану дигән образ персонаж, һәм алар уйныйлар икәү, Рауза апа һәм Галия апа Булатова. Галия апага бу рольне биргәндә, Галия апа уже теге 40 яшьтән узган була, ул яшьтә дип әйтик, Рауза апа инде әле яшәрәк. Һәм Галия апага бу рольне биргәч, ул уйлый, ничек инде мин бит инде 40-ның теге ягы дип инде яши, борчыла башлый, ничек мин яшь кызны уйныйм дип әйтә инде. Һәм шуңа күрә барып шуңа карамастан, барыбер күпмедер уйный. Һәм Рауза апа әйтә, алга таба ди, мине чакырып алды Галия апа, һәм әйтте ди, менә сеңелем, син ди бик тырыш, бик уңган, тырыш актриса ди, мин сиңа үземнең ролемне сиңа тапшырам дип әйтә. Һәм алга таба инде ул шул Гөлбану ролен бары тик Рауза апага гына калдыра. Шуннан соң тагын искә алып әйтергә кирәк, Зәңгәршәлдә Мәйсәрә инде әлбәттә, Мәйсәрәсез булмый, Мәйсәрәне әлбәттә Галия апа Булатова да уйный, аннан соң ул анда уйный, Заһирә образын уйный. Һәм шуннан соң Рауза апа искә алып тагын миңа ди Мәйсәрә ролен биргәч,
Гали апа мине чакырып алды да ди. Анда бер мизгил бар, исегездә булса, ул Җиһаншаның аягына егылып әйтә: бирмә мине аңа, Булаттан аерма дип егылып, аңа алдына егылып сорый инде, ялвара. Менә шул кисәкне, хәтерли, шул өзекне ди, миңа Гали апа мине чакырып ди, үзе аерым минем белән репетировать итте ди. Репетиция ясады минем белән ди. Һәм менә күрәсең, нинди әйтәмеш, шул гадилеге, җаваплылыгы, ниндидер кешегә ярдәм итү теләге булу Гали апада шул сыйфатны тудырган. Ул үзенең дәрәҗәсенә карамастан ярдәм иткән бөтен кешегә. Әйтергә кирәк, бөтен яктан да килгән актриса була һәм әйтәмеш, Мәскәү тәнкыйтьчеләре тарафыннан да, безнең ниләр тарафыннан да, җитәкчеләр тарафыннан бик яхшы таныла һәм алга таба, әлбәттә, бу инде эзсез калмый. Ни өчен дигәндә, аңа бөтен менә нинди дәрәҗәләр булырга мөмкин, барысында Гали апа барысына да ия була. Ия була. Һәм менә әйтергә кирәк, ул безнең хәзер әйтеп үтәм мин сезгә, 20, ялгышмасам 30, хәзер гафу итегез, информация бит күп. Шуңа күрә менә хәзер әйтеп үтәм мин сезгә. Сугыш елларындагы фидакар хезмәте өчен ул 41-45 елларда Бөек Ватан сугышында фашист Германияны җиңгән өчен медале белән бүләкләнә. 45 елда ул Татарстанның халык артисткасы дигән мактаулы исем ала. 50 елда Галия Булатова РСФСРның ат казанган артисткасы дигән исемгә лаек була һәм хезмәт кызыл байрагы ордены белән бүләкләнә. 57 елда Мәскәү шәһәрендә үткәрелгән татар әдәбияты һәм сәнгате декадасы уңае белән Галия Булатовага РСФСРның халык артисткасы дигән мактаулы исем бирелә. Менә әлбәттә, бу инде аңа гына лаек, шуңа лаек булган бөтен дәрәҗәләр аңа барысы да Гали апага туры килә. Һәм әйтергә кирәк, инде әйтеп үткәнемчә, бәхетле йолдыз астында туган шәхес. Әлбәттә, аның иҗат тормышы бай, мул, нинди генә әсәр булмасын, барысында да төп рольләрне уйнаган шәхес, шибәр, зәвыклы, уңган. Аны әле безнең Наилә апа Гәрәева да искә ала. Ул ди, шәхсән алар ди, мине ди, кичкенә мине үз иттеләр дип әйтә ул. Алар Гали апа белән Шрезан абыйларны, аны Наилә апаны хәтта гел кунакка да чакырып торганнар. Анда ул Гали апа кунакка килгәч инде, әлбәттә, мул табын белән сыйлый торган булган, пәрәмәчләр пешерә торган булган. Наилә апа шулай искә ала Гали апа Булатованы. Һәм әйтергә кирәк, иҗат тормышы мул, шундый бай, иҗади артист кеше нәрсә белән бәхетле? Әлбәттә, роль булуы белән бәхетле. Иҗат, әгәр дә ул шул өлкәдә укый икән, шуңа үзенең, әйтик, 4-5 ел гомерен сарыф итә икән, яшьлеген, студент елын бирә икән, димәк, аның укыган елы аңа ничектер җавап иттереп кайтырга тиеш. Әгәр дә инде, әлбәттә, бөтен кеше дә бит инде укып бетереп артист була алмый, ләкин менә шәхсән Гали апага менә шундый бәхет елмая. Ул чын мәгънәсендә бәхетле йолдыз астында туган шәхес. Ләкин әйтеп үтәргә кирәк, Гали апа 1926 елда урнаша артистка булып театрга һәм эшли. 65 елга кадәр, ялгышмасам, эшли театрда. Бөтен гомерен башлый театрга, 40 елдан артык гомерен багышлый. Һәм алга таба, әйтергә кирәк, аның иң соңгы иҗатта иң соңгы рольләрнең берсе ул Мостай Кәримнең Ай тотылган төндә дигән спектаклендә ул уйный төп образны, төп персонажны, ул безнең Тәңкәбикә образы. Ул безнең теге башкорт бай бишәсен уйный инде ул. Бик фаҗигале персонаж, тормышы фаҗигале була. Һәм бу роль инде, әлбәттә, аңа бу рольне театрда гомумән бу роль нигә алынгач, шул әсәрне алгач, театрда уйлый башлар, кемне куярга, Тәңкәбикәгә, кемне нинди, һәм барысы да бер авыздан әйтәләр, менә моны Галия Булатова уйнарга тиеш дип. Аңа бирәләр бу рольне. 65 елда, ялгышмасам, уйный башлый һәм инде яшендә дә була бит инде, һәм шуннан соң ни өчен соңгы роле була дип әйтәм иҗатта, театр сәнгатендә, чөнки бу рольне уйнаганда
Гали апа авырый башлый. Көтмәгәндә, уйламаганда, үзе дә уйламаганда авырый башлый. Бу инде теге беркем дә бит инде белми, ничек кайчан авырый, кайчан нәрсә икәнен, шуңа күрә әйтергә кирәк. Болай әйткәндә, менә бер кешегә актрисаның башына күпме информация, күпме роль ятлау. Менә монда күпме кәгазь, күпме язу, күпме реплика, күпме сүзләр, персонажның күпме сүзләре уларны ятлый, өйрәнә, башы аша, йөрәге аша үткәрә, барысында истә калдыра, хәтер бит инде таушала, күп информация кер. Һәм күрәсең, Гали апа да моны көтмәгән әлбәттә. Әлбәттә, ул алга таба уйный дип өметләнгәндер. Ләкин менә кызганычка каршы түгел, кызганыч шундый бәхетсезлеккә дучар була. Ул шул спектакль вакытында беренче пәрдәне көчкә уйнап чыга ул, чөнки аның бик каты башы авырта башлый. Һәм икенче пәрдәгә көтмәгәндә инде икенче актрисаны кертеп уйнаталар. Бу инде тарихи, бу факт. Һәм шуннан соң инде Гали апа бүтән сәхнәдә уйнамый башлый. Авырый, аның хәтеренә зәгыйфлек килә. Ул текстны оныта башлый ул. Һәм менә шундый кызганыч рәвештә аның иҗаттагы тормышы шуның белән тәмамлана. Әлбәттә инде аның тормыш иптәше Шиязан Абу Сарамсаков күп кешеләр куя, хастаханәләрдә, шифаханәләрдә яткыра, дәвалап карыйлар, ләкин барысы да файдага булмый. Һәм аңына карамастан Гали апа бик озын гомерле була. Әйткәнемчә, ул 1906 елда туа, 24 июньдә, һәм бакыйлыкка күчә 1985 елның 13 сентябрендә. Менә уйлап карагыз, 6 ел һәм 85 ел, димәк 80 яшиме? 80-гә җиткән була инде. Димәк, шуннан соң 65 елдан соң 85-20 ел вакыты, 20 ел вакыты аның кызганыч газаплар эчендә дисәм ялгыш булмас. Газапланып инде шундый авыр тормыш, картлыгы бик газаплы һәм фаҗигале була инде. 20 ел буе диярлек театрсыз, сәнгатьсез кичерә. Миңа калса, бу шундый актриса өчен бик зур ни инде. Җәза түгел инде, шундый кайгы инде бу. Ләкин ничә дәсең? Барыбер теге әйтик, үлчәүгә салганда, барыбер тормыш, тәкъдир, язмыш, барыбер ничектер, менә әгәр дә аның булай ике бизмәнне алсак, Гали апаның менә иҗат тормышы һәм үз тормышы, ул менә булай иҗаты әлбәттә аны булай баскан инде күбрәк, ләкин барыбер ничә дәсең, тәкъдир, язмыш, аны барыбер менә булай тигезләп, тормышта тигезләп, барыбер ниндидер бер ничек әйтергә, кайгылы рәвештә тәмамлана инде. Ничә дәсең, барыбер, ләкин шуңа да карамастан, ул бик бәхетле кеше була, иҗади яктан. Шул заманда күп кеше аның коллегалары тарафыннан, алар барысы да әлбәттә артист кеше бит инде, ул ничек дип әйтергә, теге ул зависимый кеше. Ул теге уйнарга тиеш, ул өметләнә, хыяллана, менә моны уйнар идем, менә бу рольне уйнар идем, монысын уйнап карар идем дип. Гали апага миңа калса, ул турыда уйларга вакыты булмагандыр, өметләнергә. Чөнки аңа әйтәм бит, роль өстенә роль, иелеп килә, уйный, һәм әйтергә кирәк, бик уңышлы уйный, уңышлы башкара, бик талантлы актриса була, һәм менә нишләсең, язмыш, менә шундый язмышка дучар була. Ләкин әйтәм бит,
артист тормышы төрле, һәм монда инде кайгырырга кирәк түгел. Нишәдәсең, шулай насыйп булган инде, бернишә булмый. Һәм әйтергә кирәк, шуның белән минем мондый нотада бетерәсем килми, әлбәттә. Барыбыз да адәм балалары, барыбыз да бөтен кеше артист була алмый дип әйтим инде. Бөтен кеше һәркем үз урынында. Ләкин Гали апа, менә мин шат, шәхсән үзем ни өчен шат, чөнки менә бу проектта, менә хәзерге минутта, мизгелдә миңа насыйп булды сөйләргә, менә шушы артистка шәхес турында сөйләргә миңа насыйп булды. Чөнки әйтәм бит, мин аның фикере белән килешәм, бер фикере белән. Мин яратмыйм кайчан актер сәхнәгә чыга һәм автор язган сүзләрне генә сөйли дип. Бу алай булырга тиеш түгел. Гали апа да шулай дип әйткән, мин дә шулай дип әйтәм. Актер кеше сәхнәдә халыкны ышандырырлык, уйнарга тиеш дип саныйм һәм Гали апа белән килешәм. Рәхмәт, Гали апа. Минем хәзер менә бу сөйләгән сүзләрем, сезне искә алуым, менә тамашачы, күпмедер караган тамашачы сезне ишетте, белде сезне. Менә бу минем сөйләгән сүзләрем. Сезнең биографиягыз миңа бик якын булды һәм онытмаска кирәк. Һәм менә бу безнең һәрбер менә бу проект, театр нурлары проекты дәвам итсен иде һәм менә һәрбер сөйләгән актер, актриса турында сөйләгән сүзләребез, һәрбер сүзебез, һәрбер хәрефебез менә шул театр нурларына, шул бакыйлыкка күчкән сәнгать ияләренә һәр сүзебез дуга булып ирешсен иде.